Бүгенге тапшыруда тагын бер хөрмәтле милләттәшебез, зур чиркли авылында туып үскән. Бүгенге көндә Никулино станциясында гомер кичерүче якташыбыз Фатыма Алимҗан кызы Бирюкованы да 60 яшьлек юбилее белән котлап китәрбез. Иң җылы теләкләрен аңа тормыш иптәше Айса абый, улы Ринат, килене Мәрьям, оныклары Зиннәт, Султан һәм Алия җиткерәләр. Әлеге теләкләргә шулай ук кыдасы Мөнир, кыдагыйсы Тәнзилә, киленнәре Алсу белән кушылалар. Гомердә дә теләкләргә кешене күмергә авыр дип уйламаган идек. Ләкин бүген синең алдыңда якыныбыз каушап калдык. Ни теләсәк тә чөнки бик аз сыман синең хөрмәткә. Алтыныбыз. Менә инде күпме еллар без синең белән бергә гомер кырын кичәбез. 3 балабызны татулыкта үстереп, олы тормыш юлына чыгардык. Көндәлек ыгы-зыгыда тоймадык та олыгайып куйдык. 60 яшь ул бит инде аз саннар түгел. Ләкин моңаер өчендә алар сәбәп була алмый. Бүген юбилееңда үзеңнең гомер китабыңны кулыңа алып нәтиҗә яса әле. Аңлыйсыңмы? Син язмышның алдында куйган бар бурычларында үтәп чыгып, күпләргә үрнәккә куярлык тормыш кырдың. Бүген бар бала оныкларың сине илаһи зат дип хөрмәтләп яшиләр һәм үз рәхмәтләрен белдереп хөрмәткә терәләр. Без барыбыз да синнән нык канәгать. Әгәр ялгыш кына үпкәләтеп, гомер барышында хәтереңне калдырган булсак, гафу ит. Бел, безнең өчен синнән дә кадерлерәк, якынрак кеше юк акыллым. Алда да, туар көннәреңнең барысыннан да тәм табып яшә. Иң мөһиме саулыгың, никадәр язган гомереңә кадәр сине ташламасын. Ә инде кайгы хәсрәт капкалары бер кайчан да синең өчен ачылмасыннар. Бел, без сине бик нык яратабыз. Кышның һәр ел уртасында синең туган көн килә. Бу бәйрәмең барыбызга кыш аенда җәй бирә. Бүген инде 60-нчы кышың ишек шакыды. Әллә шуңамысың икән айда якты балкыды. Дус туганнар, күрше-күлән, балалар, оныкларың, барыбыз да җыелыштык сине котларга тагын. Теләгебез иң мөһиме сиңа саулык, исәнлек, дәртең ташып, дөрләп торсын 100 яшеңә җитәрлек. Без сине нык яратабыз, юбилей котлы булсын. Бүген матур күңелләрең бәхет, шатлыкка тулсын. Кадерле Фатыма Алимҗановна, юбилеегыз белән котлап, без дә сезгә бәхет телибез. Әҗерне бергәләп тыңлыйк. Рәхим итеп кабул итегез. Яңа җырларның берсе. Кулларыбызны җәләми узлар. Бәйрәм белән! Газа! Uzan күпме гомерләр, узада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын
кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр